Без рәхмәт, без рәхмәт. Әле филармониядә чыгыш ясаганда моны алкышлар белән каршылаганнар юк. Без рәхмәт. Эла. Рәхмәт. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле туганнар. Иң беренче чиратта шушы залларны тутырып килгәнегез өчен зур рәхмәт. Икенчедән, шушы мескеннәрне хөрмәт итеп килгәнегез өчен зур рәхмәт. Һәм өченчедән, самый главный, алып килмәгән чәчәкләрегез өчен өчләтә мең рәхмәт. Элла. Бу аңгыралар әле минем хатын барлыгын да белмәгәннәр. Дивана җыен. Ну, белмәүләре хәерлерәк. Может, берәрсе эләктереп кайтып та китерермен, Аллаһ бирсә. Йөрер шунда буталып, Ләйсән кырыенда. Әле болар ни? Пычагы белән татарча белми. Мин пычагы белән урысча белмим. Ничек аралашасы булыр? Ни? Организаторы, это, давайте девчонок по одному запускайте, ладно? Хочу медленно насладиться. Кем бар ана беренче? Первая кандидатка Резеда Шарафиева. Менә Резидәне шәп биргән менә. Ну, килгән икән, чакырыйк әйдә. Резидәне бергәләп. Һәр яңа ел бергә бокал күтәргәндә Ходаемнан сорыйм мәртәбә. Тагын бер ел гомерем бәхетле үтсен өчен Миңа иркәм бары син кирәк. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле, иркәм. Тәлем шатлыкларның агасы. Гомерем бәйрәмендә җырым бүләк итәм, бүләк итәм күңелем җылысы. Синең җырың белән нишлим соң, Резидә? Мин дә алар тоже да чурта. Әгәр күңелемә керәсең бик килсә, бүләк ит син коттедж Бангкокта. Гомерем бәйрәмендә җырым бүләк итәм, бүләк итәм күңелем җылысы. Рәхмәт, без рәхмәт, Резидә, без рәхмәт. Резидә, миңа синең җырларың пычагыма да кирәк түгел. Бар, мужигыңа кайтып җырла, яме? Бар, бар, эшеңә, бар, кайт, кайт, бар. Миңа хәзер синең белән бер тоттырып карадым дип җырлап йөрүләре килешмәс шул, малай. Возраст уже не тот, иногда подводит. Әй Алла, монда да татарларны тыкканнар. Менә, неужели берәр җүнлерәк вариантларыгыз булмады, ә? Мин бит монда ни? Экзотик эзләргә дип килгән идем. Теге африканкалар, японкалар, китаянкалар булмас микән дип. На конечный, Һиндстанныкылар да ярый. Юкмы соң берәр вариантыгыз, ә? Альфина Асхамова. Инәгнең ботинкасы. Миңа кирәк җылы сүзең, бәхет телә миңа бүген. Юктыр синнән кадерлерәк бу дөньяда сөйгән кешем. Әйт син миңа сөю сүзен, яшьлегебез кайтсын бүген. Искә алыйк авыл кичен, шомыртларның сихрисен. Альфина, Альфина, хватит вибрировать, остановись. Стоп! Болай да күңел булганы. Жүзе бөтен дөньясы булганнан соң үләм. Җырыңның сүзләренә караганда, миннән бер-ике җылы сүз ишетәсең килә бугай, дим, Әлфинә. Эй, Салават! Ой, пожалуйста, Әлфинә, бар, сөйләшмә, кайтып кына кил син, хорошо, Бар, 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 бар. Ужас. Уф. Организаторы, это, не, давайте так договоримся, пожалуйста. Бабушек больше не пускать. Юкмы соң берәр яшьрәк вариантыгыз, ә? Диля Нигматуллина. Ай, субханаллах. Диляны бик яратам, бик тә хөрмәт итәм, бик тә матур җырлый. Буйсына да, кыяфәте дә менә дигән. Ну ни, Диля бик озак чыгасың. Давай, Марий Эльдан кадәр килмисеңдер. Вива живо давай, сәхнәгә чык, халык көтә. Әйдә. Күпме кеше гашыйк бүген, Тирә-якка күз салсаң, Ялгызың да калуың бар. Шул кадәрле сайлансаң, Кирәк түгел алтын көмеш, Кирәкми бәхете дә. Насыйп ит мине, Ходаем, BMW X5-га. Салават абый бай бит ул, алыр миңа машина. Кирәкмиме тагын сеңлем көрәк белән башыңа? Ну, Салават абый. Нәрсә ну, Салават абый? Мин нәрсә сиңа белән миллионер, что ли? Аның саен машина белән китеп торырга. Әнә ярар, менә әйтик, килгән, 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 мин сиңа ни? Мин сиңа Peugeot бүләк итәм. Peugeot һәм Opel икене? Размечталась, дурочка. Педали һәм жопель, велосипед. Ну, Салават абый. Бар дилә, ни, велосипедта йөреп сәламәтлегеңне бераз ныгытырсың. Бар, ябыгып китәрсең. Бар, балакаем, кайт. Йөрмә монда. Әла. Хәзер, хәзерге яшьләр гомумән үзләренең тормышлары турында уйлый белмиләр. Бар әзергә генә ияләгәннәр, китереп бирергә генә кирәк, тоттырырга кирәк бөтенесен. Үзегез эшләп табыгыз, яп-ялан аяклар. Сүгенә дә алмыйм инде, үләм. Каушаттыгыз. Мин, мин үзем эшләп таптым, бер кеше дә булышмады. Бар тик халык кына булышты. Юкмы берәр землячкалар? Ни, кәефләрем күтәрелеп китәр, ни, ә? Гүзәл Әхмәтова. Эй, субханалла. Бәләкәй генә кап-кара шутыр. Әйдә, Гүзәл, ни, халык көтә. Давай, чык та җибер сәхнәне. Әйдә. Әйдәгез әле бергәләп. Әйдә. Ник көзгегә карап моңаясың, Ак чәчләрең кат-кат саныйсың. Әллә инде юреңне әйтер дип, Мине микән шулай сыныйсың? Әллә инде юреңне әйтер дип, Мине микән шулай сыныйсың? Әй, уйлама әллә, картаям дип үтсен әллә үзәгемне. Минем өчен син һаман яшь, син һаман чибәр әле. Әйттем әле, картаям дип үтсен әллә үзәгемне. Минем өчен син һаман яшь, син һаман чибәр әле. Рәхмәт. Без рәхмәт. Без рәхмәт, Гүзәл. Әле ярыйсын бар, малай. Үләм, юкка да чыккан. Эй, рәхмәт, эй, молодец. Менә мин менә хөрмәтле дуслар, эшкә карата мөнәсәбәт дип атыйм. Килде, эшен эшләде дә кайтты да китте, молодец. Соранып тартынып тормады, Салават тегене бир, Салават абый моны бир дип, без рәхмәт Гүзәлгә. Без рәхмәт оештыручыларга Гүзәлне чакырганнар өчен, без рәхмәт Гүзәлгә килгәненә, кайтып киткәненә икеләтә мең рәхмәт. Ну, барыбер малай, шушында кадәр килеп, миңа туры килгәнен бер эзләп таба алмаганнар. Нүжәли берәр моңлы тавыш иясе юк инде ул, ә? Менә көчле тавыш иясе, атказанган яки халык артисты. Нүжәли минем статуска туры килерлек берәрсен эзләп таба алмадыгыз инде, ә? Яптым вагон ишеген. Зәйнәб Фәрхетдинова. Сөбеханалла, минем иң яраткан һәм иң хөрмәт иткән җырчым. Рәхим ит, Зәйнәб. Кара урманнарның юрдасында карт имәннәр кистеләр. Кара урманнарның юрдасында карт имәннәр кистеләр. Бар үрдәкләр йөзәдер әрәмәдә, күлләрдә. Бүген дуслар җыелышкан чәчәк ата гөлләрдә. Бар үрдәкләр йөзәдер әрәмәдә, күлләрдә. Бүген дуслар җыелышкан чәчәк ата гөлләрдә. Бар Зөфәрнең кайда, Зәйнәп? Әрәмәдә, күлләрдә. Зөфәрсез ничек соң, Зәйнәп? Чәчәк ата гөлләрдә. Зәйнәп Фәрхетдинова. Рәхмәт. Без рәхмәт. Без рәхмәт, Зәйнәп. Мине хөрмәт итеп, шушында кадәр килгәнең өчен зур рәхмәт. Мин теге урысча әйтмешли, с превеликим удовольствием бары тик сине генә сайлаган булыр идем. Но мин Зөфәреңнән куркам. Зөфәрнең бер бик страшный җыры бар, җәмәгать. Җир астында юллар юк дигән. Тыгып куйсаң чыга алмаячакбыз, Зәйнәп. Шуңа күрә без синең белән бер концертта очрашырбыз. Бар син әлегә Зөфәрнең янына кайт, мин Ләйсәрнең янына кайтырмын. Яме, без рәхмәт. Зәйнәп Фәрхетдинова. Ey Алла, шушында кадәр килеп, үзем генә кайтып китәм икән, булмады. Бәлкем, булмавы хәерлерәктер дә. Чөнки һәрберебезне өйләрендә өзелеп сөйгән ярларыбыз, ирләребезнең хатыннары, хатыннарыбызның ирләре көтә. Менә шушы Ходайдан бүләк ителгән парларыбыз белән бер-беребезне яратып, бер-беребезне хөрмәт итеп, чит ятларга күз салмыйча, мәхәббәт булганга сөенеп яшәргә насыйп булсын һәммәгезгә дә. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Мәхәббәт булганга. Мәхәббәт булганга без гомер итәбез, үтәргә алда бит озын юл. Сөйгәннәр сөйсеннәр, өметләр итсеннәр, яраткан яр белән бергә бул. Мәхәббәт булганга кышлардай сайрыйбыз, күгәрнең каллары моңлана. Сөйгәнең булмаса, сагынган минутта картайган йөрәктә сызлана. Мәхәббәт булганга кышлардай сайрыйбыз, күңелнең каллары моңлана. Сөйгәнең булмаса, сагынган минутта Картайган йөрәктә сызлана. Картайган йөрәктә сызлана. Татар җырының тренересе, татар җырының халык артисткасы Әлфия Абзалова. Рәхмәт, халкым минем. Әйдә, Әлфия апай, киттек, кайтабыз. Рәйсә белән таныштырам. Синнән дә җүнлерәк кандидатуры булмады белән, Әлфия апай. Әйдә, киттек. Театрымызның пародия осталары Эльмира Хамидуллина һәм Әбри Хәбриев. Эльмира һәм Әбри. Эльмира Хамидуллина һәм Әбри Хәбриев.